Dostlar selam, benim ismim Zarina. Bu Palaskom'dan kışkine podcastı. Bizde bugün konakta Pikachu. Yok, Amin. Dostlar bu Amin. Amin, ayda selam aytamiz bizning dostlarga. Selam. Sen Pikachu degan she'rni bilasizmi? mi? Azgina. Pika Pikachu, выбирай тебя. Pika Pikachu, chu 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 chu. Sen bik motor. Aytali menga, senin hallaring nishik? Aybat. Aybat. Mana по шкале от 1 до 10. Nishik kayflaring? 10. 10. O, super yarar. Nishlab 10 nishlading sen bugun? Min bugun Nati bilan oynadim futbol. O, sen futbol oynarga yaratасың? Ayya. Ayya. Yarar. Sen ускач futbolist булыр идеңме үзең? Ayya. Ayya. Ну яра, менә сиңа шулай сорау бирәм. Яраткан футболистың кем? Салах. Салах? Ага, ярар. Мин, конечно, вообще не разбираюсь в футболда. Ну, ярар. Амин, сиңа ничә яшь? Миңа Әйе. Оныттың. Оныттың? 8. 8 лет. Татарча ничек була ул? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Белмим. Белмисең. Ну, ярар, оныттың. Амин, әйт әле, менә синең яраткан блогерларың бармы? Ayya. Ага, кемнәрне карыйсың? Сез. Мине? Ayya. Серьезно? Ayya. Это син так, подлизаться решил? Или реально Yok, карыйсың? карым. О, давай, вишне. Не бит дуслар. Подрастающее поколение все знает. Ярар. Тагын кемне карыйсың? Икенче урында кем синең тора? Яраткан блогерлар списогында. Үзем. Үзең? Менә бит. Менә карагыз. Татарстанда 2 шәп блогер бар. Ул мин һәм Амин. Дөресме? Ayya. Әйе, все супер. Амин, әйт әле, менә син мәктәпкә йөрисең, синең яраткан фәнең нинди? Белмим. Белмисең? Яраткан фән вообще бармы соң ул? Ayya. Английский кружок. Анда можно сөйләшергә. Сөйләшергә. Ну, ярар. Ана дәрестә кирәк уйларга. Мин яратмыйм уйларга. Мин тоже иногда яратмыйм уйларга. Ярар. Амин, әйт әле, менә синең класста кызлар бардыр инде, әйме? Әйе. Менә сиңа бер кыз ошыймы по секрет? Юк. Юк, нишләп? Миңа беркем дә яшамый. Ага, ярар. Менә сине бер кеше ошатамы, ничек уйлыйсың? Әйе. Матур малайны. Әйе? Әйе. Син ул кызның исемен беләсеңме? Әйе. Рамина. Рамина. Әйдә аңа сәлам әйтәбез. Нәрсә әйтерсең менә Раминага? Сәлам, мин сине яратмыйм. Амин, ничек у белән елар инде экраннан карап. Ну, ярар. Ничек син аны яратмыйсың, если не секрет? Потому что у меня и так есть. Девушка есть? Да. Ты же сказала никого... Они. Әни яратасың. Менә бит. Амин әнисен яратаңа, пока кызлар кирәкмәй, дөресме? Әйе. Ярар, молодец. Менә сиңа ошый торган кыз нинди булырга тиеш? Какая должна быть девушка, которая тебе понравится? Батур. Матур. Ну, әйдә прямо шутлыйбыз менә. Матур. Тагы нинди булырга тиеш? Убираться за мной. Убираться за тобой? Да. За тобой именно? Да. Ярар, ну ладно, тагын. Ну, не за мной прям, как обычные мамы делают. Тәмле аш пешергә. Тәмле аш пешерергә, тагын нишләргә тиеш син яраткан кыз? Көчле бит. Көчле булырга тиеш? Әйе. Нишлисең ул көчле булып? Силач. Силач. Батур. Матур силач булырга тиеш. Әйе. Ярар, спортсменка. Әйе. Ага, ярар. Тагын нинди булырга тиеш? Блогер. Блогер. Син, по-моему, меня описываешь, да? Да? Ну ладно. Менә ул сине ошатыр микән? Менә андый кыз тәртипле, матур, ашарга пешергән. Әйе, нишләп? Потому что мин тоже көчле. Көчле. Тәртиплеме? Әйе. Аш пешерә беләсеңме? Әйе. Менә ничек уйлыйсың? Ир-ат ашарга пешерергә белергә тиешме? Әйе. Әйе. Менә син ашарга пешерә беләсеңме, димәк? Әйе, мин бүген завтрак готовить иттем. Менә син хатыныңа иртә белән завтрак алып килер идеңме пешереп?
Әйе. Ой, вообще, мне кажется, минемчә, син идеаль ир-ат. Әйме? Рәхмәт. Әйе. Без кызлар турында сөйләштек, әйме? Ә менә синең үскәч кем буласың килә? Футболист. Ә футболистлар күп акча эшлиме? Күп. Примерно ничә сум эшли футболистлар? Смотря как они играли. Ну син әшәке уйнаячаксыңмы? Әйбәт уйнаячаксыңмы? Әйбәт. Әйбәт. Ну менә әйбәт уйный торган футболист Амин ничә сум эшләячәк? Миллион. Миллион. Бу бер көнгәме? Бер матч. Бер матч 1 миллион, димәк тора. Әйе. Ярар. Смотря как я играю. Ә менә синең фикереңчә, ничә яшьтә ир-атка өйләнергә кирәк? Мин белмим. Белмисең? Ну менә син үзең ничә яшьтә өйләнер идең? 15. 15? Ә сиңа хәзер ничә яшь? Скоро будет он. Скоро 10 яшь тула. Ну сиңа Әйе. 8 яшь. Әйе. Ну скоро 10 тула. Әйе. Ну менә сиңа димәк 5 елдан өйләнергә кирәк. Әйе. Син әзер 5 елдан өйләнергә. Әйе. Точно? Әйе. Ә синең бармы соң кызың? Кемгә син өйләнәсең? Белмим. Белмисең? Ну алайса табырга кирәк бит инде. Менә 5 Әйе. ел гына калды. 1, 2, 3, 4, 5. Син беләсеңме, сиңа 15 яшь булганда син әле 9 класста укыячаксың. Әйе. Бу нормально мәктәптә, ну, өйләнергә. Әле мәктәпне дә бетермәгән буласың бит. Ярар. 22. 22. Ну ладно, нормально. Әйт әле миңа. Менә әйбәт әти кеше нинди булырга тиеш ул? Көчле. Тагын Аш... аңламадым. Готовить. Готовить уметь должен. Да. Ага, а күпме акча эшләргә тиеш? 10 тысяч. 10 тысяч? Но мой папа зарабатывает 27 тысяч в неделю. Нишли синең әтең? Электромобили продает. Ярар. Ә менә әни кеше нинди булырга тиеш? Шить уметь. Шить? Да, одежду шить. Ого, тагын нинди булырга тиеш? Матур. Матур, ага, тагын. Заботливый. Заботливый, хорошо. Родить детей. Ага, родить детей. Обязательно сажать цветочки. Никакие мамы без цветочков не пойдут. Цветочки сажать в саду. Да. Ә син әниңә өйдә булышасыңмы? Әйе. Нишлисең өйдә? Мин мусор илтәм. Асияда комната убираюсь. Ага, молодец. Тагын нишлисең? Пыль протираю. Посуду жуасыңмы? Әйе. Молодец. Менә син әйттең, блогерларны карыйм дидең, әмма. Ә менә синең үзеңнең дә блогер буласың киләме? Әйе. Әйе, ә менә ярар, блогер булсаң, син нәрсә төшерер идең? Как мен финты делаю с мячом. Финты с мячом. Супер. Ә менә әйт әле, ә менә син татарча беләсең, әйбәт сөйләшәсең. Ә менә татар артистларын беләсеңме? Әйе. Кемне беләсең? Илгиз. Илгиз. Ничек фамилиясе? Беләсеңме? Юк. Илгиз Шәйхразиев, может? Да. Шулмы? Әйе. Ага. Шундый сары чәчлеме? Әйе. Дуслар, сезнең белән Зәринә һәм Әмин булды. Һәм кечкенә подкаст. Әйе. Сау булыгыз! Язгыш комментария һәм подписка. Лайки ставьте. А то приду к вам и током ударю. Так. Дуслар, куркыныч. Лайклар куйгыз, комментарийлар язгыз. Подписка не забудьте. Только ты мне свой номер не забудь дать. Хорошо.